Авыл кешесе элек-электән почта хезмәтеннән даими файдалана. Ашыт-башы авылы почта бүлекчәсе дә халык белән тыгыз элемтәдә тора. Бүлекчә 6 авылга 700 ләп кешегә хезмәт күрсәтә. Лилия Гатауллина, Илмира Мөхәммәтҗанова, Илхамия Бәйрәмова, Рамиля Сибгатуллина көндә абунәчеләре белән очрашып, аралашып эшлиләр. Ашыт-башлылар татар телендәге дәүләт басмаларын аеруча үз итә. Ялкын, гаилә һәм мәктәп, мәгариф, Сабантуй, Салават күпре, Сөембикә журналлары биредә инде күптәннән үз укучысын тапкан. Халыкны газета журналларга мәҗбүри яздырып булмый. Почтальоннар тәкъдим иткәннән соң һәр гаилә үзенең яраткан газета журналыннан аерылмый инде ул. Интернет заманы дисәләр дә, интернетта бөтен мәгълүмат бар дисәләр дә, ул игә килгән газета журналны кулга тотып уку үзе бер куаныч, үзе бер шатлык. Почта хезмәткәрен һәр йортта көтеп алалар. Идән чыкмыйча гына вакытлы матбугатка язылу күпләр өчен уңайлы. Почта бүлекчәсенә килеп язылучылар да бар. Җирле халык хат ташучылар хезмәтеннән, газета журналларының эчтәлеге сыйфатыннан канәгать. Татмедианың Сөембикә журналын бик яратып укыйбыз, бик матур, зауыклы журнал. Хат ташучыларыбыз һәр вакыт газета журналларына вакытында китерәләр. Балалар кичкенә вакытта Салават күпре, Ялкын журналларын бик яратып укыйлар. Кызыбыз укыган вакытта Сәхнә журналын алдыра торган идек, бик матур эчтәлекле журналлар. Илмира Мөхәммәтҗанова 8 ел буе хат ташучы вазифасын башкара. Ул Хәтнә, Наратлык, Акчишма авылларына газета журнал тарата. Абунәчеләре белән дустанә мөнәсәбәттә. Халык бер яңалыктан да читтә калмаска тырыша. Кеше актив булгач эшләве дә күңелле ди Илмира ханым. Авылда яшәүчеләр бигрәк тә яратып укыйлар газета журналларны. Алар инде көтеп алалар. Бүген нинди газет килде, нинди газетлар, яңа газетлар, нинди газетлар чыкты, яңадан ниндиләргә язылып була дип бик теләп яратып укыйлар. Ашыт-баш авылы китапханәсенә килеп тә газета журналлар белән танышырга була. Китапхана мөдире сүзләренә караганда, авыл халкы бу мөмкинлектән бик теләп файдалана. Безнең китапханәбезгә Татмедиадан бик күп газета журналлар килә. Халык аларны бик яратып укый, һәрбер сан диярлек көтеп алалар. Һәм күбрәк иң беренче чиратта безнең арча хәбәрләрен укыйлар инде халык, яңалыклар белән, халыкның көнкүрешен, яңалыкларны белдерүләрне барысын да шуннан белеп торалар инде. Бөтен кешенең дә үзенә ине яздырып алырга мөмкинлеге юк бит инде. Менә шуңа күрә теләгән һәрбер кеше китапханага килеп, рәхәтләнеп, җылда утырып, шушы газета журналлар белән таныша ала. Журналларны без игә биреп торалабыз, бик көтеп алалар һәр санын инде. Чираттырып диярләй укыйлар. Уртак тырыш хезмәтнең нәтиҗәсе дә күренә. Ашыт-баш авылы почта бүлекчәсе Татмедиа ачык акционерлык җәмгыяте журналларына яздыру буенча иң күп тираж туплаучы. Бу уңыш халыкның вакытлы матбугатка ышанычы һәм кызыксынуы кимемәвенә тагы бер дәлил булып тора.